Әни, bu sözlerde nindi тирән мәгънә, bu sözlerde nindi серлелек. Әниләрдән тормыш башлана бит, ана сүзе шуңа бик бөек. Әниләрдә йортның ачкышлары, әниләрдә учак шырпысы. Ана кочагында туңып булмый, ул кочакның шиксез җылысы. Әниләрнең көне бүген бәйрәм, ә бит һәр көн алар көне ул. Әни безнең өчен бөтен дөнья, суы да ул, җире, күге ул. Кадерле әниләребез, сөекле дәү әниләребез, бәйрәм белән сезне. Мөхәббәттә һичбер киртәләрне белми торган, күкрәк сөте белән хаят биргән ананы олылыйк. Дөньяның бөтен матурлыгы анада, анадан башка шагыйрь дә, анадан башка батыр да булмый. Дан аналарга, мәрхәмәтле безнең әниләр, җиргә матурлыкны, илгә батырлыкны сез бирәсез гүзәл әниләр. Бүген әйтеләсе теләкләребез, җырларыбыз, биюләребез барысы да шын йөрәктән, күңелнең иң түреннән сезнең өчен кабул итеп алыгыз, рәхәтләнеп тыңлагыз. Yaşalarına
Бер генә көнегезне аннан башка күз алдына китереп карагыз әле. Аны яныгызда юк итеп, каядыр еракка кунакка киткән чагынмы, эш буенча командировкаларда йөргәнемме? Кояш та сүрәнрәк янадыр кебек, йокларга яткач керфеккә йокы эленми, үзебез пешергән ашларның тәме сизелми. Мин берничә сәгатькә генә чыгып китсә дә, әниемне сагынам. Җылы өйдә дә туңдыргандай, гөлләр дә моңаеп утыргандай, мич башындагы мәченең дә кәефе киткәндәй. Өйгә әни генә кайтып керә. Кояш сезнең өегездән чыккан шикелле, йортыгызга нур иңгәндәй, гөлләрнең күзләре ачылгандай, мәченең җырлыйсы килгәндәй. Ярый әле әниләребез бар. Ярый әле алар сау сәламәт һәм безнең тормышыбызны кайгырталар. Тормышыбыз терәге булып яшәгән, саф күңелле, йомшак телле, нурлы әниләребезгә иң яхшы бүләк ул сезнең балаларыгыз. Шәйне мин үзем генә дә пешереп ишә беләм, тик нигәдер шәй икенче тәмлерәк әни белән. Җәнҗилеккә барганда, әни булса янымда, рәхәтлекнең чиге булмый, табигать кочагымда. Әни урынны җәйдеме, кирә тәмле төш кенә, шушы кызыклы хәлләрне кем сиренә төшенә? Әнкәемнең ак күлмәген киеп, бөтереләм көзге каршында. Нинди хатирәләр саклыйсың син? Сер булмаса, сөйлә барсында. Бала итәкле алсу күлмәгеңне бәйрәмнәрдә алып кидеңме? Тал шыбыктай нәзек билләреңә ал аяпкыш бәйләп йөрдеңме? Күлмәкләрнең киям затлыларын, я кыскасын, яки озынын, тик әнкәмнең алсу күлмәгеннән урам әйләнергә кызыгам. Ә хәзер Лияна Яхина башкаруында башкорт биюе. Хөрмәтле әниләр, сезне яшьлеккә алып кайтсын. Ана бүйек исем. Нәрсә җитә ана булуга? Хатыннарның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Бүгенге бәйрәм көнендә авылыбызның герой аналарын телгә алмый мөмкин түгел. Менә алар: Горданова Гөлнара, Мустафина Зәбирә, Ахунова Гөлчәчәк, Разеттинова Залима, Аслямова Мәдхия, Ихсанова Гөлзада, Габдрахманова Ләйсән, Сабирова Гөлнара. Хөрмәтле герой аналар, сезнең батырлыгыгыз алдында
baş iyemiz. Sizni şun ko'ngildan bayram bilan qutlaymiz. Salomatlik, baxt, oila imilligi bolalarigizning yurak jilisini to'yib yashashingizni tilaymiz. Ular sizni har vaqtda da shodlantirib tursinlar. Hozir Lena Nasibulina boshqaruvidagi jir sizga bayram bo'lagi bo'lib yongrasin.
Алар бөтен йөрәк җылыларын биреп үстергән балалар үсеп буйга җиткәч, ошар кошлар кебек тирә-якка таралалар. Нишлисең бит, ананың бөеклеге әнә шунда. Ул илебезнең һәр почмагында намус белән хезмәт итә алырлык белемле, тырыш, сәләтле, илһамлы балаларын үстереп ватаныбыз кулына тапшыра. Аннан соң кош теледәй генә бер хат көтә, изге хәбәр көтә ана. Хат ташышып килми микән диеп, борылып карый барган юлыннан. Көнгә чыкса күзе тәрәзәдә, иртә кичен сүнми утыда. Хатлары юк, үзе кайтыр диеп, бик соң гына китә йокыга. Ана көтә, ана өмет итә. Насип булсын балалардан рәхим, шәфкать күрергә. Насип булсын урыныбыз балаларның түрендә. Насип булсын барыбызга да игелекләр күрергә. Үстергән һәр балабыздан кадер, хөрмәт күрергә. Әни диеп бик кадерләп каршы алсыннар алар. Хәлем ничек әни диеп сорап торсыннар алар. Насип булсын һәр чабызга бәхетле, озын тормыш, кайгы хәсрәтләр күрмичә яшәргә язсын көлеп